Шаллыда 25 ел элек төзелгән яшьләр үзәге яңа буын кешеләренең иҗат, үсеш һәм ял итү урынына әйләнде. Яшьләр объектларын капиталь ремонтлау республика программасы буенча узган ел ук башланган иде. Ниһаять, шатлык яшьләр үзәгендә рәсми ачылышны көтәләр. Яңартылган үзәктән чираттагы репортаж. Үзәк янында заманча фотостудия, уңайлы кафе урнашкан. Анда теләгән һәр кем кирип ял итә ала. Биредә музыкаль кичәләр дә, эшлекле очрашулар да үткәрергә мөмкин. Барлык киңлекләр дә хәзер күп функцияләргә ия. Ял итеп тә эшләп тә була. Мәсәлән, дус пышмак зонасы һәр кемнең игътибарын үзенә җәлеп итә. У молодежи есть возможность, например, поиграть в игры. Яшьләр төрле уеннарда катнаша, китаплар укый, иҗат белән шөгыльләнә ала. Мин биредә татар яшьләре белән очрашулар уздырам. Вокал студиясе дә, хореография залында, репетицияләр студиясе дә үзгәргән. Заманча иркен якты заллар. Актлар залына заманча җиһазлар куелган. Анда шәһәр күләмендә чаралар уздырып була. Тагын бер кызыклы зона – тавыш яздыру студиясе. Барысы да заманча матур материаллардан эшләнгән. Акустика бик яхшы. Тавыш үзенчәлекләрен саклап яздырырга мөмкин. Яшьләр бик теләп йөри, үзләренең җырларын, музыкаль көйләрен яздырып алалар. Проектлар өстендә эшләү өчен аерым зона булдырылган. Шулай ук барысы да үзара бәйләнгән. Яңа конференц залдан ишек алдына чыгарга мөмкин. Өстәвенә күрше яшәүчеләргә тынычлыкны саклау өчен кинотеатрда фильмнарны колакчын белән карап булачак. Строители выехали, остались последние штрихи. Төзүчеләр эшләрен тәмамлады. Без хәзер җыештырабыз, чистартабыз, тәртипкә китерәбез. Шатлык үзәгенең 25 еллыгы уңаеннан аны төзекләндерүдә булышканы өчен Яшьләр эшләре министрлыгына, шәһәр җитәкчелегенә зур рәхмәт әйтәсе килә. Шатлык үзәгенең рәсми ачылышы якын арада көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Быел республикабыз һәм илебез тарихы төрле истәлекле даталарга бай. Бу беренчедән Бөек җиңүнең 75 еллыгы, ТАИССР оешуга 100 ел. Башкалабыз Казан сугыш чорындагы казанышлары өчен хезмәт даны шәһәре дигән мактаулы исемгә лаек булды. Тарихи мирасны киләчәк буыннарга калдыру җаваплы эш. Бу җәһәттән Татарстан дәүләт архивы хезмәткәрләре зур эш башкара. Цифрлаштыру шартларында архив материалларын туплап, электрон вариантта саклау мөмкинлеге туды. Кешеләрнең нәсел шәҗәрәләре белән кызыксынуы да бермә-бер артты. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсенең кунагы Республика дәүләт архивы директоры Илдар Шәфиков. Хәерле иртә, Илдар Фаритович. Коронавируска бәйле катлаулы вазгыять сезнең эштә ничек чагылыш тапты? Шундай вазгыять ул инде бөтен илебезгә дә шундай ситмәләр кертте дияргә кирәк. Безнең өчен монда ике әйбер булды инде. Демәк, инде беренчесе шул социаль дистанцияны саклау. Һәм инде мәсәлән, аның иң зур үзгәреше дип әйтергә кирәк безнең эштә барлыкка килде алдан язылу. Алдан язылып килә. Икенчесе инде нык кына эшлибез удаленный читальный зал өстендә инде һәм инде ел азагына кадәр тулай канлы, тулай рәвештә без аны җибәрбез дип торабыз һәм безнең документлар белән өйдән генә танышып булыр дип үмитләнәбез. Быел республика тормышы истәлекле даталарга бай. Сез башлаган кайсы проектлар аеруча игътибарга лаек? Иң беренче дип әйтергә кирәк, шушы 100 еллыкка багышланган проект безнең 3 томлы издание чыга, документлар җыентыгы. Һәм аның 3нче томы, ахыргы томы буенча эш дәвам итә. Инде һәр ахырына килеп җитте. Чыгар дип торабыз ул китапны. Ул инде гадәтчә 2 өлешкә бүленгән. Беренчесе шул документлар җыентыгы, классик рәвештә чыга. Анысы инде фәнни хезмәткәрләр өчен күбрәк. Һәм инде альбом рәвешендә анда генә үзгәрешләр булды инде. Ансын хәзер үк әйтеп калмыйм инде алдан. Анысы сюрприз булсын. Һәм инде икенчесе ул шул менә хезмәт даны беренчедән, икенчедән Бөек Ватан сугышы. Монда безнең бик шәп китап чыкты быел. Татарстан все для фронта для победы дип атала. Ул инде гадәти документлар җыентыгы гына түгел, ул үзенә кара шундай медиа ресурс зур гына. Һәм инде аның нигезендә шул студентлар, ягъни мәктәп укучыларына юнәлтелә ул һәм текстлар гади рәвештә язылган. Димәк, инде шул балалар аңлашырлык өчен дә һәм аның шул өстәмә материаллар бик бай. Хәтта инде хроникаль кадрлар да бар анда, шул QR-код системасы белән кулланып, алар белән танышып була. Анда интервьюлар җыелдырган, хроникаль кадрлар, документлар да барысы да бар. Аны инде димәк
Хәтта класс сәгатьләрендә дә, шул ук тарих фәне дәресләрендә дә таныш була барысы да белән, өйдә дә инде смартфон белән генә шул рәвештә генә осат кына кулланып була. Кайсы проектлар дәвам итәчәк? Китап чыгару безнең инде гадәтчә шул ул яктан. Жыл сайын ниндидер булса актуаль темаларга чыгарабыз җыентыклар һәм инде шушы яңа усуллар дип әйтик инде, аларны һәр үзләштереп бик ныгытып һәм шуларны кулланып та эшне дәвам итәрбез. Нәсел шәҗәрәләре белән дә күпләр кызыксына. Бу проектта да аерым тукталып китсәгез иде. Дөрестән, бу мәсьәлә безнең өчен бик актуаль. Һәм без аны хәзерге вакытта яңа уровеньга чыгарабыз дип торабыз. Димәк, инде бу инде кулдан гына эш түгел инде, компьютер белән яңа программаларны куллану эш итү. Безнең зур Yetkar дигән программа бар, һәм инде шул программаны без хәзер туландырабыз да, инде озакламый дип әйтергә кирәк, берничә елдан соң ачырбыз аны киң җәмәгатьчелек өчен. Икенчедән, шушы мөрәҗәгатьләр елдан-ел дөрестән дә үсә инде, былтыр була инде 2400-гә килеп җитте мөрәҗәгатьләр саны. Быел әле төгәл санын әйтә алмыйм. Шушы вазгыять белән бәлки ниндидер үзгәрешләр дә булыр. Кызыксынучыларга кайда, нинди телефоннар буенча мөрәҗәгать итеп була? Безгә килгәндә инде монда истә торырга кирәк берничә әйберне. Беренчедән, безгә килер алдыннан эзли торган кешенең исем, фамилиясе тулай рәвештә, аннан соң туган җылы һәм туган урыны кирәк. Ансыз менә эшләп булмас. Икенчедән, материалларның күп өлеше, татарларга багышланган материаллар, алар язылган гарәп графика белән, ансында истә торырга кирәк, димәк, аны өйрәнеп килергә кирәк. Өченчедән, инде менә безгә нинди тирәнлеккә төшә аласыз дип, ничә буын төшә аласыз дип әйткәндә, инде монда әйтергә кирәк, гадәтчә 1780-1800 еллар булачак. Шуларны истә торырга кирәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.